Исәмісіз эфирда яңалыклар шығарылышы студияда Роза Хабибулина еңелік бүгінгі күннің төп темалары хакында. Бір елға сызылған ремонт, жирасты жүйелілер кешу юллары хаман әзір түгіл. Балалар медицина шәһәрчегендә тездән транспорт хәрәкәте бер якка гына булырга тиеш. Балалар медицина үзәгендәге бу һәм башка яңалыклар турында Римма Әхмәтова. Бір көн ішінде 200-ге якын СМС Шаулы ТВ тамашачылары арасында Сабан тегүзәленә тавыш бирү дәвам итә. Жер асты аша чыгу юлларында былтыр башлаган төзекләндерелү әле бүген дә тәмамланмаган. 2016 елда 8 җәяүле юлын ремонтлауга акча бирелгән иде. Язын эшчеләр жер асты аша чыгу юлларының түбәләрен төзәтте, әмма бу да соңгысы булмаган. Генераль подрядчы автомобиль юллары предприятиесе субподрядчыларның эшен кабул итәргә теләми. 28-29 комплексларда яшәүчеләр әлеге жер асты аша чыгу юлында еш кериләр. Ремонт башланар алдыннан бирегә төшәсе дә килмейди диялар. Узган елда 8 жер асты аша чыгу юлын төзекләндерүгә 62 миллион сум акча бүленгән иде. Шул хәтле акча тузыргач шелтә тидерерлек булмаска тиешле шәһәрдәшләр. Вот это все красиво сделано, красиво, аккуратно, этот фасад сделан. Но во время дождя все это протекает. Идешь все равно тебе на голову капает, так что особого такого эффекта нет. Плитка там внутри уже поотваливалась, это все заливает, естественно, что это быстро отойдет. А так сил много положено, средств много положено, эффект невелик. Генераль подрядчы автомобиль юллары предприятиесендә шәһәрдәшләр фикере белән килешә. Башкарган эшнең сыйфаты заказчыны канәгатьләндерми, шуңа субподрядчыларга акча да түләмиләр. Есть проверка качества работ, которые невозможно определить на глаз. Соответственно, проводятся контрольные обмеры. Исходя по результатам контрольных обмеров, делаются выводы о качестве работ. Поэтому в связи с тем, что субподрядчики недостаточно качественно внутренние, которые внешне незаметно сделали, соответственно, оплата была не произведена. Урыны белән төзекләндерү һава торышы тарафыннан сынау узмаган, кайберләрендә диварларны шәһәрдәшләр үзләре ямьсез сүзләр белән бизәгәннәр. Шул арада инде яңа жер асты аша чыгу юлларын төзекләндерүгә керештеләр. Быел Мәскәү проспектындагы җәяүле юлларны ремонтлаячаклар. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Сергей Филданов, яңалыклар. Голескар Камал бульварында күптән көтелгән ремонт башланды. Төзекләндерү шәһәрнең юл шелтәрен ремонтлау программасы кысаларында уза. Аны гамәлгә ашыруга быел 800 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Проектның подрядчысы автомобиль юллары предприятиесе. Юлчылар инде төзекләндерү өчен территорияны әзерләделәр һәм асфальтның өске катламын салдырдылар. Ремонт эшләре шулай ук Биләев проспектында һәм Чулманнан алып Халыклар дуслыгы проспектларында да узачак. Барлык башкарылган эшләргә 5 елга кадәр гарантия саклана. Ел ахырына кадәр ГЭС бистәсендәге балалар поликлиникасы ремонтланып бетә һәм Мәләкәс аръягында 2 балалар табибы офисы ачыла. Бүген бу һәм башка яңалыкларны Кама балалар медицина үзәгендә хәбәр иттеләр. Анда шәһәр предприятие кешеләр проекты кысаларында журналистлар өчен пресс-тур узды. Оештыручысы шәһәр башкарма комитетының мәгълүмати сәясәт һәм җәмәгатьчелек белән элемтәләр идарәсе. Кама балалар медицина үзәгеннән хәбәрчебез репортажы. Кама балалар медицина үзәге һәр вакыт үсештә. Медицина ягыннан да төзекләндерү оештыру эшләре буенча да. Алар сыйфатка эшлиләр. 4 айлык биредә яңа катамнез бүлеге ачылган. Анда 1 килога кадәр авырлык белән туган сабыйларга 1 яшькә җиткәнче медицина ярдәме күрсәтелә. Алга таба бүлек Чаллыдан тыш 11 районга да эшләячәк. Иң элек җитлекме туган балалар интенсив терапия бүлегенә салына. Сейчас есть, который родился месяц назад, чуть меньше месяца назад, и вес его был около 600 грамм. И он готовится к переводу в это отделение. Табиблар мондай сабыйларның сәламәтләнүе 70%-ка яхшы караудан тора дип белдерә. Шуңа да бу бүлекләрнең әһәмияте гаять зур. Үзәктә медицина үсеше беренче планда, әмма җитәкчелек төзекләндерү эшләрендә алга куя. Быел Кама балалар үзәгенең поликлиникасы да, ГЭС-тагы поликлиникасы капиталь ремонт проектына керде. Безнең теләгебез буенча поликлиника яхшы сыйфатка керергә тиеш. Икенчесе Замеликес районындагы балалар табиблары офисы ачылырга тора. Тиздән Кама балалар медицина үзәге шуларында ял скверы барлыкка киләчәк. Аны Чаллыда балалар медицинасын оештыручы танылган табиб Римма Щебланова истәлегенә багышлаячаклар. Балалар медицина шәһәрчегендә автотранспорт һәр вакыт күп. Бу ашыгыч медицина ярдәм машиналарына һәм хәтта пациентларга да хомачау итә.
Медицина шәһәрчегендә яңа парковка урыннары, җәяүләр юллары ясау күздә тотыла. Алга таба балалар шәһәрчегендә транспорт хәрәкәте бер якка гына булачак. Римма Әхмәтова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бүгінгі күндә Чаллы шәһәре наркология диспансерында барлығы 4000-гә якын кеше исәптә тора. Аларның саны ел сайын уртача 40 кешегә арта. Агымдагы ел башыннан инде яңа 10 наркоман һәм наркотик кулланучы теркәлгән. Диспансерда хисапта торучыларның 23-е бәлиғ булмаганнар. Наркодилерлар тарату өчен дә балаларны һәм бәлиғ булмаган яшьләрне җәлеп итә, ди полиция хезмәткәрләре. Интернетта кызыклы эш тәкъдиме табып, балалар җиңел акча эшләү хыялы белән бу юлга баса. Шулай хәзер WhatsApp, Telegram, мобиль программалары аша агулы мәддәне тәкъдим итәләр һәм тараталар. Хукук сакчылары ата-аналарга балалары мондый хәлгә дучар булмасын өчен үз-үзен тотышларына игътибар итәргә куша. Бер көн эчендә 200-гә якын СМС. Чаллы ТВ тамашачылары Сабанты гүзәлен сайлауны дәвам итә. Җиңүченең исемен 29 июньдә атаячаклар. Шул ук көнне Сара Садыйкова исемендәге концертлар залында Чаллы ТВ да үз гүзәлен билгеләячәк. Аны тамашачылар WhatsApp номерына СМС хат җибәреп сайлый ала. 24 яшьлек Айгөл Абдуллина 2-нче гимназиядә инглиз телен укыта. Балалар рәсми костюмнардан йөргән укытучы апаларының сәхнәдә биеп йөргәнен күз алдына да китерми. Айгөлнең әби бабалары да, әти-әнисе дә укытучы. Бәйге өчен җыр бию серләренә яңадан төшенергә туры килгән. Берәр нәрсә үзгәртәсе килеп китте. Шуңа иртәгә була дигәч, тиз генә әзерләндем дә 2нче көнне киттем. Минем сәхнәдә бер тапкыр булганым бар. Бәләкәй чакта 10нчы классларда микән. Алия Фәйзуллина педагогия университетында инглиз теле укытучысына укый. Сәнгатькә караганда миңа спорт якынрак ди ул. Озын буй аркасында әти-әнисе кечкенәдән үк баскетбол түгәрәгенә биргәннәр. Хәзер спортның бу төре белән Алия профессиональ рәвештә шөгыльләнә. Профессиям бит инде минем укытучы булам, инглиз теле укытучысы булганга күрә инде балалар белән эшләргә яратам. Бу чыгышым минем беренче тапкыр, әлбәттә, инде дулкынланам. Шуңа карамастан кызлар белән дуслашып беттек. Һәр вакытта да бер-беребезгә булышабыз. Нинди генә сораулар чыкмаса да, алар һәр вакыт инде ярдәме киләләр безгә. Быел Чаллы ТВ тамашачылары да Сабантуй гүзәлен сайлый ала. Ошалган көз өчен телекомпанияның WhatsApp номерына хат юлларга кирәк. Җиңүчене 29 июньдә бүләклибез. Хат язганда кызларның исемен һәм фамилиясын күрсәтергә кирәк. Тавыш бирү кичке 7-дән 8 яртыга кадәр дәвам итә. Гүзәл Шахапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Гес бистәсендәге Мәләкәс елгасы күпере астында гадәти булмаган күргәзмә ачылды. Анда Чаллының тарихы, күренекле шәхесләре һәм КАМАЗ төзүчеләре сурәтләнгән фоторәсемнәр урын алды. Чаллы тарихы объективта дип аталган күргәзмә күпләрнең игътибарын үзенә җәлеп итте инде. Күргәзмәне күпер астында булдыру идеясын шәһәр башкарма комитетының мәдәният идарәсе тәкъдим итте һәм оештырды. Бу урында музыка да уйнап торачак, хәзер аны көйләү эшләре бара. Шәһәр тарихына багышланган фотосурәтләрне җәй дәвамында карарга мөмкин. Соңгы мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына. Иртәгә 22 июнь Рамазан аеның 27 көне. Чаллыда сәхәр вакыты 0 сәгать 45 минутта төгәлләнә, авыз ачу 20 сәгать 18 минутта башлана. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин сезнең белән сау булышам, исән сау булыгыз. С 22 по 30 июня состоится белорусская ярмарка. Одежда, обувь, продукты питания, отличное качество по отличным ценам. Ждем вас на площади УДК КАМАЗ. Твой город, твой парус, твой выбор и твой успех. Уже открыты продажи квартир в новом микрорайоне Парус. Подробности 51 55 71 75 37 74. А как выбрать хорошее мясо? Мясо на разрезе должно быть красного цвета. Ямка после надавливания быстро выравнивается. Как все это запомнить? Просто покупай мясо в Челны Хлеб и будь уверена в качестве. Каждый день в магазины Челны Хлеб привозят свежее мясо из фермерских хозяйств Татарстана. Проверяем мясо в собственной лаборатории. Правильно храним и никакой заморозки. Челны Хлеб. Свежее мясо каждый день.